الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وصام اللهم صل على محمد بعدد من قعد وقام صل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى أهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين وارحمنا واحشرنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين Elhamdülillahi Rabbil Alamin barcha alamlarning Robbisi bo'lgan barliq maxluqotlarni tarbiyalab turuvchi Allohning ismi bilan boshlaymiz. Alloh Taala ko'ngil turidan aytilgan hamd va sanolarimiz, shukrlarimiz bo'lsa edi. Go'lamlarga rahmat uchun jibarilgan, o'zining xulqi, adabi bilan bizga misol bo'lgan sekli payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga aytilgan salovat shariflarimiz, salomlarimiz erishsin. Muborak bo'lsin jumga kunlarimiz. Rajab oyining 4-jumgasi muborak bo'lsin. İki jumga arasında vafot bo'lgan qardoshlarimizni Alloh Taala ruhlarini shod qilsin. İki jumga arasında dunyoga kelgan sabiy balalar tavfiq, istiqomat, nur, hidoyat bilan kelgan bo'lsin. İki jumga arasında bergan sadaqalarimizni Alloh Taala qabul qilsa edi. Hurmatli abilar, babaylar, qardoshlar, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bilganimizcha dunyoda Wuhan degan Xitoy shahridan boshlangan virus butun yerga taraldi. Chunki hozirgi choralar tez yerilga mumkinchilik beradi. Shulda shir tez tarala. Ma'lumki bu shir koronavirus shiri Rossiyaga da kelib jetdi. Bizga da kelganga ko'ra saqlanuvchi choralari ko'riga to'g'ri keladi. Hali bizning holimiz Allohga shukr, bek qo'rqinch tugul. Masalan, bilamiz endi Tojikistonda, O'zbekistonda, Turkiyada, Saudiya Arabistonida masjidlar beklaydi, onda namozlar o'qilmay, jumga namozlari o'tkazilmay. Endi mana Saudiya Arabistonda gina Makka shahrida Haram masjidi ham Madinadagi payg'ambarimizning masjidi ishlaylargina. Shunga ko'ra muftiyat qarori bo'yicha bizda butun masjidlar bo'yicha qay bir saqlanuv choralari kiritilajak ham 15 aprelga qadar davom etacak. Bu shinbadan boshlab jamoat namozlari o'qilmayacak, lekin masjidlar ochiq bo'ladi, yopilmaydi. Namoz vaqti kirgach, masjidda azan aytilacak, shundoq qomat aytilib, ketib turmicha ayrim namoz o'tiladi. Jamoat namozi bo'lmay, ayrim o'qiymiz. Masjid yopilmaydi. Kimning masalan yaqin tirada dega ishi bormi, yo yo'lda bo'lsa, u keladi, namoz o'qiydi, lekin jamoat namozi bo'lmaydi. Jumga masalasi. Jumga namozi mumkin qadar qisqartirib o'qiladi. Azan aytiladi, shunda bir 5 minutdan so'ng ikkinchi azan aytiladi. Arabcha qisqa xutba ham 2 rakatli farz namoz o'qiladi, ham shuning bilan tamom bo'ladi. Shunga ko'ra jumgani jamoat bilan o'qirga tilagan kishi singa qolmasin ikkinchi jumgaga. Demak, vaqtida kelsin. Tez o'qiladi.
Сөннәт, нәфил һәм башка өстәмә намазлар өйдә укыла. Намаздан соң кул бирешү һәм тәсбих тарту мәчеттә булмый. Җәмәгать монда дөрес аңларга кирәк. Ул мөселманнарны кимсетү түгел, шул профилактика чаралары бөтен җирдә булырга тиеш. Мәсәлән, Мәскәүдә һәм Петербургта мәчетләр ябык, намазлар һәм җомга намаз укылмый. Аллаһка шөкер, әле безнең андый хәл түгел, Аллаһка шөкер, укып була. Һәм беләсез инде, мәктәпләр, мәдрәсәләр, югары уку йортлары дистанцион укуга күчтеләр. Балаларның каникулларын озын иттеләр. Сез аны беләсез инде, кемнең балалары бар. Мөхтәрәм җәмәгать, профилактика чаралары дигән нәрсә алар хадискә туры килә. Менә Пәйгамбәрбез әйткән, әгәр берәр җирлектә ваба таралганы турында ишетсәгез, анда кирмәгез. Ваба сезнең җирлектә чыкса, аннан чыкмагыз. Менә бу профилактика, иң яхшы профилактика. Ваба ул йогышлы авыру дигән сүз. Ул эбола, чума, тиф яки башка яңа чыккан чиргә туры килә. Чөнки алар йогышлы кешедән кешегә күчә торган. Җәмәгать һәм дә дөрес аңларга кирәк, ул тәкъдирдән качу түгел. Менә Гомәр ибн аль-Хаттаб вакытында да шундый хәл булган. Бер вакыт Гомәр радиллаһу анһу гаскәре белән Шәмнең бер шәһәренә чыккан. Ләкин кергәнче аларга мөселманнар килеп әйткәннәр, шәһәрдә ваба чиры таралган дип. Шунда ук Гомәр сахабалар белән киңәшләшеп, анда кирмәскә карар кылды. Шунда ук бер сахаба Гомәр радиллаһу анһуга әйткән: "И амир аль-муъминин, син Аллаһның тәкъдиреннән качасыңмы?" Гомәр радиллаһу анһу җавап биргән: "Әйди, мин Аллаһның тәкъдиренә качам." Һәм алдагы әйтелгән хадисны китергән. Димәк, монда безнең ике вариантыбыз бар. Я сакланабыз, я сакланмыйбыз. Һәрбер юлның үз тәкъдире бар. Үзенең тәкъдире бар. Сакланабыз икән, авыру безгә тими, сакланмыйбыз икән, җаназага кардәшләребезне чакырабыз. Кызганычка каршы, мәчеттә вакытлыча җәмәгать белән укый алмасак та, шуннан файдаланып өйләрегездә, гаиләләрегездә белән ешрак җәмәгать намазы укыгыз. Кемендә белми, өйрәтегез, аңлатыгыз, күбрәк сөйләшегез шул намазлар турында. Менә шундый мөмкинчелек була. Үзегезне, гаиләләрегезне һәм мөселман кардәшләрегезне саклагыз. Әгәр авырыйсыз инде, әгәр сизәсез, теге температура бармы, нәрсәме, насмаркмы, мәчеткә һәм кеше җыелган урынга чыкмагыз. Аллаһка тәвәккәл кылырга кирәк. Аллаһка тәвәккәл кылыгыз, ләкин чирне сүкмәгез беркайчан да. Мәсәлән, нәрсә килде икән бу чир, нәрсә кирәк, Аллаһның ләгънәте булсын аларга дип. Ләкин монда аңларга кирәк, чир ул Аллаһның әмереннән килә. Бер вакыт Гайша анабыз радиллаһу анха авырый иде, теге калтырый иде температурадан, лихорадка эләккәч. Һәм дә аларга Пәйгамбәрбез килгән иде, һәм сораган: "Ма хатбуки я Айша?" Нәрсә булды сиңа, я Айша? Гайша анабыз әйтте: "Бу лихорадка ул миндә, анарда бәрәкәт юк." Пәйгамбәрбез шунда ук әйтте: "Чирне сүкмә, чөнки ул мөселманның гөнаһларын бетерә." Ул мөселманның гөнаһларын бетерә. Утыны ашаган кебек. Шуңа күрә җәмәгать шул чиреннән курыкмыйк, үзебезне саклыйк, тәвәккәл кылыйк һәм дә дуа кылыйк. Аллаһ Тәгалә безгә уразаларны,
өткен елларда шикелле торга насип итсә иде һәм кабул кылса иде. وأقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر الجماعة المسلمين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم السميع الدعاء. Уважаемые братья, мы вынуждены еще сказать пару слов на русском языке, дабы дошло до всех. У нас в Татарстане тоже по решению муфтията вводятся некоторые профилактические меры. Мечети остаются открытыми, только не будет намаз с джамаатом в мечети. Мечеть будет азан говориться вовремя, сразу будет говориться камат, а после этого уже те, кто в мечети присутствует, они будут раздельно читать намаз. То есть намаз отменяется джамаатом, но мечеть будет открыта. Если кто-то работает поблизости или кто-то приезжает во время наступления молитвы, пожалуйста, можно прочитать. Некоторые ограничения вводятся на джумга. Джумга у нас, альхамдулилля, в отличие от других стран, читаться будет. Это очень хорошая новость, поскольку мы сами знаем, в некоторых странах и намаз отменили, и джумга. Плюс ко всему этому просто закрыли мечети на дезинфекцию, чтобы не распространялась болезнь. Это не унижение мусульман, это нужные профилактические меры. Потому что если мы сейчас скажем, что мы мусульмане, мы должны таваккаль делать на Аллах, мы должны делать таваккаль на Аллах, но при этом должны сначала все необходимые действия совершить для того, чтобы обезопасить себя от болезни. Никто гарантию не дал нам, что если мы говорим «Ля иляха илlallah» и мы говорим, что наш Господь Аллах, никто гарантию не дает, что мы не заболеем. Поэтому у нас нет права никакого, чтобы подвергать друг друга опасности, поскольку наши мечети, альхамдулилля, у нас мужчины собираются в мечети всегда полные. Очень было бы неправильно, если мы вот так всех людей во время каких-то таких опасностей будем собирать и будем людей заражать мусульман. Для чего это нужно? Мы лучше примем некоторые меры. И вот по предложению муфтията были приняты следующие меры. Мечеть не закрывается, но намазы с джамаатом проводиться не будут. Будет говориться азан, после этого сразу будет говориться камат, и все будут читать раздельно. Так, чтобы не было намаза с джамаатом. Поэтому, если кто-то куда-то придет, не нужно распространять фитну и говорить: нет, мы сейчас джамаатом прочитаем, мы оттуда приехали вместе. Нет, прочитайте раздельно, спокойно, хорошо, ведь в мечети можно прочитать, она будет открыта. И то, что касается джума намаз. Джума намаз. Просьба приходить заранее, поскольку, например, у нас будет в 12 часов будет азан, потом после этого практически сразу через 3 или 5 минут будет говориться второй азан. Имам будет выходить на минбар и будет говорить хутбу только на арабском языке. На арабском языке 2 хутбы. После этого сразу будет совершаться 2 раката джумга намаз. После джумга намаза 2 ракатов у нас сунну не читаем, зикр не делаем, тазбих не делаем и не здороваемся. И все аккуратно, спокойно выходим из мечети, не толпясь и друг друга не сшибая. Здесь стоит отметить, что тут никакого унижения мусульман нет. Это мы должны сами организоваться с вами. Даже никого не ожидая, и альхамдулилля нам в этом Назарат помогает. Вот такие профилактические меры, они нужны для сохранения жизни мусульман, для сохранения общего благополучия в нашем регионе, в нашей республике и, в общем, в нашей стране. Поэтому не считайте это за какое-то унижение или за попрание своих религиозных прав, религиозных обязанностей. Это все вынужденные меры, иншаллах. Дай Аллах, чтобы все это быстро снизошло на нет в нашей стране, да и вообще во всем мире, и в странах мусульман, чтобы все это прекратилось как можно быстрее.
Я дай Аллах, чтобы мы месяц Рамазан зашли как обычно, как в прошлые годы, с хорошим настроением, с надеждой на вознаграждение от Всевышнего, и чтобы мы уже были, как обычно, в хорошем настроении, без каких-либо таких вот профилактических мер. Дай Аллах, чтобы все это кончилось до Рамазана. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منه والأموات إنك مجيب الدعوات ومنزل البركات ورافع الدرجات وقاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر للخلفاء الراشدين وأمراء الماضين الذي قضوا بالحق وكانوا يعدلون اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقيموا الصلاة